Исәмесез, пәнҗешәмбе 18 гыйнвар яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Бүген безнең программада. Бураннан соңгы тормыш. Кичә без шоудан, получается, төннән кайттык анда. Әзер кавырак булды. Бүген иртә белән торганда юллар чиста иде. Шәһәр район урамнарын җыештырып өлгергәннәрме? Бураннан кемнәр зыян күргән? Ләна Бәхтиева білді. Читтән кертелгәнчә яшелчә җиләк-җимештә пестицидлар табыла, аз хәрәкәтләнгәнгә балалар артык тазара. Вопрос очень серьезный и требует того самого санпросвета, о котором говорили коллеги. Сыйфатсыз ризык тиешенчә күрсәтелмәгән хезмәтләр һәм йогышлы авырулар. Роспотребнадзор идарәсе коллегиясендә бүген нинди мәсьәләләр буенча бурычлар куелды? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Яңа тапшырулар, сәхифәләр, кызыклы проектлар. Бу проектлар экранга чыккан вакытта караучы тамашачылар саны кисәк артып киткән икән, димәк, халкыбыз битараф түгел. Яңа Гасыр каналы быел үз тамашачыларын нинди иҗади алымнар белән куандырыр? Фәрүзә Мәҗитова репортажында. Алдағы 3 көндә Татарстанда кабаттан һава торышы кискен үзгәрә. Бүген кояшлы, тыныч, җылы булса, инде төнге бердән җил күтәреләчәк. Республикага бер юлы көчле 2 циклон якынлаша. Берсе көнбатыштан, икенчесе көньяктан килә. Атна башында хакимлек иткән Атлантик циклоннан аермалы буларак, бу юлы җил белән бураннан тыш җипши кар да явачак. Шул ук вакытта температура уйный башлый. Төнлә -15-20 икән, җомга көндез 0-га күтәрелә. Автодор машина оешмасы машина йөртүчеләргә Ботнада гомумән М12 трассасына чыкмаска киңәш итте. Бүген республика буенча кар чистартылар. Бер тәүлек элек дулаган күз ачкысыз буран вакытында кайбер районнарда айлык норма кадәр кар яуды. Башкалада кертелгән буран планы әлегә үз көчендә кала һәм юл хезмәткәрләре табигатьнең яңа сынавына әзерләнә. Бүген төнлә юл хезмәткәрләре көчәйтелгән режимда эшләде. Кичә Казанда буран операциясе игълан ителгән иде. Урамнарны кардан чистартырга 500-дән артык җыештыручы чыккан, 800 техника җәлеп ителә. Дорожные службы переведены на усиленный режим работы. Барлык юл хезмәтләре көчәйтелгән эш режимына күчерелде. Өстәмә техника һәм кешеләр кирәк булды. Төп игътибарны машина, җәяүләр юлларын һәм җәмәгать транспорты тукталышларын чистартуга юнәлттек. 22 миллион квадрат метр мәйданда кар чыгарырга туры килә. Аны машиналар белән кар эретү станцияләренә узаталар. Общая производительность всех снегоплавильных станций. 8 кар эретү станциясендә 14 махсус камера эшләй. Аларның һәрберсе 574 тонна кар эшкәртә ала. Иртә белән урамнарның күбесе инде кардан арындырылган иде. Казанлылар юлларның күрәлгән булуына, бөкеләр юклыгына шаккатты. Кичә без шоудан, получается, төннән кайттык анда. Әзер кавырак булды. Бүген иртә белән торганда юллар чиста иде. Бураннар беткәч, юлларны менемчә яхшы чистарталар. Без Казанның үзәк урамнарының берсендә чиста урамында торабыз. Биредә машиналар һәм җәяүлеләр өчен юллар чистартылган. Ә менә ишек алларында хәл начар ди монда яшәүчеләр. Җиргә бик уңайсыз, особенно пешеходларга, әле юлларны чистарталар, машина юлларын, кешеләргә бик авыр. Без әле более-менее әбиләргә, ниләргә бик читен җиргә. Казанның Бондаренко урамындагы йорт яннарында исә машиналар һәм җәяүлеләр өчен юл ачык, җыештыручылар карны көрәп, өеп куйган. Кичә кеше буран иде. Бүген бөтен ишегаллары чистартылган. Районнарда да урамнарны тулы куәт белән чистарталар. Бу ада юлларда, тротуарларда киңитеп ачылган. Тәүлек буе 12 техника эшләгән. 2 кар түгү урыны бар. Берсе аның Казанский тракт урамында, икенчесе Түбән Наратбаш җирлегендә. Һәм инде теләгән организациялар, шәхси хуҗалыклар шунда карны түгәләр. Аллага шөкер, шәһәрдәге карны без үзебез дә күбрәк чыгарга тырышабыз. Опастада кешеләр эшкә, балалар бакчасы, мәктәпкә һәм хастаханәләргә бара алсын дип бөтен юлларны чистартып куйганнар. 6 техника җәлеп ителгән. Ислам Насыбуллина чиркин якларыннан башлыйбыз, чөнки шуннан да монда тизрәк күбрәк тутыра, теге кырда булгачтан кар күбрәк тутыра, шуңа күрә буран көннәрендә бигрәк 24 сәгать эшләргә туры килә. Республикада янәдән шторм кисәтү игълан ителде. Иртәгә һава торышының кискен үзгәрүе көтелә. Инде бүген кичке 9-дан җил көчәя башлый. Урыны белән секундына 25 метрга кадәр җитәчәк ди синоптиклар. Температура 0 градуска кадәр күтәрелә. Кар юеш, кар явачак, буран чыга. Күз күреме 500 метрга кадәр генә юлларда бозлау хасил булачак. Ближайшие в этой трое суток Республикага бер юлы 2 циклон якынлаша. Көнбатыштан һәм көньяктан. Алар көчле бураннар алып киләчәк. Җомгадан якшәмбегә кадәр явым-төшем айлык норманың 60-80% тәшкил итер дип фаразлана.
Qozan Boshqarma komitetында буранлы көннәрдә карны тиз арада чистартып булсын өчен автомобильләрне рөхсәт ителмәгән урыннарда калдырмауны сорыйлар. ЮХИДИ хезмәткәрләре ерак юлларга чыкмаска киңәш итә, федераль трассаларда кабат чикләүләр кертелергә мөмкин. Узган буран вакытында да кайбер юллар ябылган иде. Туктап калучыларга 300 дәнә азык-төлек тупланмасы таратылган. С 15 января на дорогах республики наблюдаются неблагоприятные дорожные условия. 15 январдан 17-сенә кадәр республикада юл һәлакәтләрендә 8 кеше һәлак булды. Бар очракта да диярлек, әлеге гадәттән тыш хәлләр һава торышының начарлануы сәбәпле килеп чыккан. Узган төндә Яршалы Түбән Кама юлында Сузуки машинасын йөртүче каршы як полосага чыгып Chevrolet автомобиленә бәрелгән. Ике машинадагы 57 һәм 58 яшьлек пассажирлар һәлак була. Калганнары төрле тән җәрәхәтләре ала. Ел башыннан республика юлларында 17 кешенең гомере өзелгән, 155-нең сәламәтлегенә зыян килгән. Шуңа юлга чыкканда транспортның төзеклеген тикшерү мөһим. Көчле буран булганда ерак сәфәрләрне кичектереп торырга кирәк. Леонид Бәхтиева, Чулпан Касыймова, Ләйсән Сәитова, Рәмзил Гарипов, Алмаз Зыялдинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда 2023 елда 26 төрдәге инфекция буенча авыручылар саны кискен арткан, коклюш йоттыручылар 10 кызамык диагнозы куелган кешеләр саны 146 тапкыр күбәя. Татарстанда беренче мәртәбә узган ел 12 кеше бруцеллез белән авырган. Алар барысы да терлекләре зарарланган хуҗалыкларда эшләүче хезмәткәрләр була. Бу фактлар турында Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсенең еллык коллегиясендә җиткерделәр. Күпчелек авыруларның сәбәбе кешенең пандемиядан соң иммунитеты төшү, санитар таләпләрне үтәмәү һәм прививканы инкар итү. Йогышлы чирләрдән саклану, балалар арасында симерү очракларын киметү, сыйфатсыз ризыкны сатуга чыгармау, көн үзәгендәге мәсьәләләр хакында Гөлназ Сайфетдинова. Узган ел санитар белгечләр азык-төлеккә 81 мең анализ ясаган. Сыйфаты шикле продукцияның яртысы читтән кертелгән була. Безнең идарәбез илкүләм проектын демография проектында катнаша. Менә инде 4нче ел без сатуда булган продукцияны лаборатор контрольгә алып тикшерәбез. Әйтик, Төркия грушылары бурычта, Кытай чәендә пестицидлар табыла. Алар Россия помидорлары һәм чөгендердә дә очрый. Узган ел 47 тонна продукция сатудан алынган. Фальсифицированная молочная продукция. Сыйфатсыз сөт продуктлары да ачыкланды. Аларга сөтнеке булмаган май кушалар. 5 очракта бу продукция республикада теркәлгән булып чыкты. Әмма кайсы предприятиеләрдә җитештерелүен ачыклап булмый. Арча, Бөгелмә, Югары Усландагы 3 оешма кара исемлеккә кертелде. Ялган продукция җитештерүне туктату өчен судка гариза бирдек. К сожалению, мы имеем 3 факта. 2023 елда шау-шу уяткан авырулар баш калкытты. Шуларның берсе кызамык. Авыручыларның һәр икенчесе мигрант, 70% чит илгә барып кайтучылар, 95% вакцина ясатмаучылар. Икенче урында бу маютел коклюш тора. Узган ел 30 мең укучыга яңадан вакцина ясадык. Өлкән яшьтә кешеләрдә контактта булсалар, шул әйтик, кызамык авырткан кеше белән кирәк тикшергә канны биргә һәм бу канда тикшергә күпме антитеннар югары булса яхшы, түбән булса кирәк киңәшләшергә, мөмкин кирәк булыр вакцинаны кадарга. Бүгенге чыгышында Марина Потяшина вакцина ясату күрсәткече түбән булган районнарны атады. Балалар арасында планны Актаныш, Апас, Мамадыш, Әлкидә үтәмиләр. Өлкәннәр буенча Ютаза, Алабуга, Ширмешән районнарына сораулар бар. Есть ряд учреждений с низким охватом вакцинации в очагах, которые мы обязаны. Вакцина ясату буенча түбән күрсәткечләр булган учреждениеләр бар. Авыру табылса, аны туктатырга кирәклеге аңлашыла. Бу юнәлештә нинди чаралар күреләчәк? 27 гыйнварга кадәр хисап тотуыгызны сорыйм. До 27 января. Әмнә саклык чаралары кулланмаганга терлекләрдән авыру йоктыручылар булды. 12 бруцеллез очрагы теркәлә. Алар барсы да бу авыру табылган 2 район, Яңа Шишмә һәм Әтнә районы хуҗалыкларында була. Бик начар статистика, әмма республикабызның терлекчелек республикасы һәм терлекләрне инде безнең кешеләр алар белән бик эшлиләр. Бигрәк тә безне куркыткан әйбер башка күрше төбәкләрдән кергән терлек. Менә күбрәк безнең профилактика ясарга кирәк, алып кайткан терлеккә күбрәк тикшерүләр узарга. Профилактикада хәрәкәт тә кирәк. Соңгы 10 елда республикада мәктәп балаларының симерү очраклары арта. Бу дөрес тукламау белән генә бәйле түгел. Одной из причин, которые способствуют ожирению, медиками сегодня определяется как низкая двигательная активность. Сәбәпләрнең берсе табиблар аз хәрәкәтләнүне атый. Шуңа да Мәгариф министрлыгына уку учреждениеләрендә балаларның активлыгын анализларга кирәк. Спорт министрлыгы бу юнәлештә тәкъдимнәр әзерләргә тиеш. Бу мәсьәлә җитди. Взаимодействия в части увеличения охвата
детей и их физической двигательной активности. Быйыл республикада зур халыкара чаралар көтелә. Шул нисбәттән Роспотребнадзор хезмәтенә туклану, санитар-эпидемиологик хәл буенча иминлекне тәэмин итүдә дә зур бурычлар куела. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан илкүләм проектларны тормышка ашыруда илдә алдынгылар рәтендә тора. Республикада өлкәннәр һәм физик мөмкинлеге чикле кешеләргә ярдәм хакында демография илкүләм проекты нәтиҗәләре буенча видеоролик эшләгәннәр. Аны бүген Рөстәм Миннеханов үз социаль сәхифәсенә урнаштырды. Әлеге проект буенча соңгы 5 елда Татарстанга 400 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Быел тагын 80 миллион алачакбыз. Физик мөмкинлеге чикле шулай ук өлкән яшьтәге 5500 кешегә социаль хезмәткәрләр булыша. Алар өчен терлекләндерү курсларда оештырыла, психологик ярдәм күрсәтелә. Шулай ук республикада илдә беренчеләрдән булып озак вакытлы ярдәм күрсәтү буенча проект тормышка ашырыла. 2019 елдан 2000ннән артык кешегә өлкәннәрне караучылар ярдәм иткән. Нәтиҗәдә 720ләп авырының туганнары эшкә чыккан, инвалидлар һәм өлкәннәрне көндез тәрбиягә калдырып тору өчен махсус бүлекчәләрдә эшли башлаган. Алардан 3000ннән артык кеше файдалана. Федераль бюджет хисабына Татарстанда 43 автомобиль алынган. Бу машиналарда 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләрне диспансерлаштыруга, медицина тикшеренүе узарга алып баралар. Нәтиҗәдә өлкәннәр ашыгыч ярдәм машиналарын азрак чакырта башлаган. Узган ел Татарстанга җәлеп ителгән инвестицияләр күләме беренче тапкыр 1 триллион сумнан артып киткән. Бу 2022 ел белән чагыштырганда 32%-ка күбрәк дигән сүз. Мондый нәтиҗәләргә халыкара кооперация һәм экспорт илкүләм проекты ярдәмендә ирешәләр. Коллегия утырышында Талия Миннуллина инвестицияләр иң күп кертелүче тармаклар эшкәртү сәнәгате, логистика, туризм дип хәбәр итте. Шулай ук нефть химиясе өлкәсе, инфраструктура белән бәйле проектларда отышлы. Татарстан илдә 100 сәнәгать паркы һәм 7 икътисади зонасы булган бердән-бер төбәк санала. Тик авырлыклар да бар. Төп проблема кадрлар җитмәү. У нас безработица сегодня настолько низкая. Эшсезлек дәрәҗәсенең түбән булуы кайбер зур проектларны тормышка ашырырга мөмкинлек бирми. Безгә эшче кулларны җәлеп итү өчен зур эш алып барырга кирәк. Кадрлар әзерләүне тизләтергә, икътисад өлкәсенә пенсия яшендәге кешеләрне, яшәниләрне җәлеп итәргә, читтән килеп эшләүчеләрне республикада калдыру өчен чаралар күрергә кирәк. Я считаю, что это должны быть системные новые решения. Узган ел инвестиция советында 364 миллиард сумлык 62 проект каралган. Алексей Песошин районнардагы сәнәгать паркларына резидентларны җәлеп итәргә кушты. Кыенлыклар килеп чыккан очракта булышырга кирәк ди премьер-министр. Аеруча юридик сорауларны һәм ташламалар белән бәйле ярдәм чараларын аңлатырга туры киләчәк. Ул читтән кертелүче инвестиция күләмен арттыру бурычын куя. Алда торган мөһим максатларның берсе быел узачак халыкара вакыйгаларга инвестиция җәлеп итү мөмкинлегеннән актив файдалану. Все это является хорошей возможностью установить новые деловые контакты с зарубежными партнерами и способствовать привлечению потенциальных инвесторов в нашу республику. Сейчас у нас в каждом муниципалитете есть промышленные парки, но вот с точки зрения размещения трудовых ресурсов, логистики, здесь еще раз нужно на это место расположения этих парков посмотреть, чтобы они были как можно более эффективными. Түләнгән салымның бер өлешен кире кайтаруны сорап, Татарстанда узган ел 186 мең кеше салым хезмәтенә мөрәҗәгать иткән. Мондый хукукка кемнәр ия? Эшнең тәртибе һәм яңалыклары турында салым хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Марат Сафиуллин аңлатмасын Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Югары уку йортларының активлыгы былтыр Татарстанны ил буенча гыйльми-техник үсеш рейтингында 2нче урынга күтәргән. Бу хакта бүген Рөстәм Миннеханов Казан федераль университетының фәнни китапханәсендә узган киңәшмәдә белдерде. Монда планетаның сыек углеводород запасларын үзләштерү дип аталган гыйльми үзәкнең халыкара күзәтүчеләр берлеге очрашуы узды. Әлеге оешманың киләчәк эшчәнлегенә кагылышлы бурычлар да билгеләнә. Рөстәм Миннеханов фән һәм университет дип аталган илкүләм проектның Татарстанда уңышлы гамәлгә ашырылуы турында сөйләде. Республика буенча инженер мәктәпләре дә шуның буенча булдырыла. Узган ел тагын 2 ачылды. В прошлом году их перечень пополнился еще 2 передовыми инженерными школами. При финансовой поддержке федерального бюджета и индустриальных партнеров они создаются в Альметьевском государственном нефтяном институте и Казанский национальный исследовательский
техническом университете. В свою очередь, ведущий технологический университет, находящийся на территории Татарстана, вошел в состав участников специальной части программы «Приоритет 2030». Республикадан тәкъдим ителгән 442 проект студентлар стартабы конкурсында җиңеп чыга. Башка төбәкләр белән чагыштырганда бу бермә-бер артык. Бу күрсәткечләр югары уку йортларының активлыгы рейтингында Татарстанның урынын ныгыта, планетаның сыек углеводород запасларын нәтиҗәле үзләштерү дип аталган гыйльми үзәк тикшеренү эзләнү мөмкинлеге дә бирә. Рөстәм Миннеханов фикеренчә, Ромашкина нефть ятмаларындагы күп еллык эшчәнлек гыйльми берлек һәм сәнәгатьчеләр өчен заманча белгечлекләр һәм технологияләр булдырырга ярдәм иткән. В настоящее время эти знания и опыт востребованы во многих нефтедобывающих странах мира. Практически повсеместно крупные месторождения черного золота находятся на поздних стадиях разработки. Необходимо развивать и приумножать существующие теоретические и прикладные заделы. С этой целью в числе членов Совета включены ведущие отечественные и зарубежные специалисты в сфере геологии углеводородного сырья. Татарстан рәисе бүген җәзаларны үтәтү федераль хезмәте директоры урынбасары Рөстәм Степаненко белән очрашты. Алар хәзер Казанда төзелә торган яңа изолятор турында сөйләштеләр. Ул 1000 кешегә исәпләнгән. Мәскәүдән килгән җитәкче эшнең тиз алып барылуын югары бәйләде. Шәхсән үзегезгә һәм сезнең кул астындагы хезмәткәрләргә зур рәхмәт диде. Шулай ук иреккә чыкканнарны яңадан җәмгыятькә яраклаштыру, социаль терлекләндерү турында да фикер алыштылар. Республика җәмәгатьчелеге кайгы кичерә. 86 яшендә ТССРның элеккеге җирле сәнәгать министры Юрий Демидов вафат булган. Ул 1938 елда Лаиш районы Урта Девятово авылында туган. Хезмәт юлын туган төбәгендә башлый, соңыннан төрле район җирлекләрендә югары вазифаларда эшли. Авылларны төзекләндерү, аларга газ кертү юнәлешендә күп хезмәт куйган. Министр буларак яңа җитештерү мәйданнарын арттыруга зур өлеш кертә. Юрий Демидов турында якты истәлекләр күңелләрдә мәңге сокланыр дилә. Рөстәм Миннеханов, Ментимир Шаймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, Алексей Песошин, Әзгат Сәфәров һәм башка рәсми затлар кул куйган кайгынамада. Ул үзенең рух ныклыгын сынаган инде, хәзер башкаларга ярдәм итә. Баулыдан Марат Ильясовны Татарстанда гына түгел, Россиядә дә яхшы беләләр. Автомобиль һәлакәтеннән соң ул хәрәкәтләнә алмый башлаган, әмма даими күнегүләр ясау хәлен яхшырта. Файдасын күргән җайламаларны мин булдыра алам дигән терлекләндерү үзәгендә куллана. 2022 елда проектын шәхсән Владимир Путинга тәкъдим иткән иде. Хәзер Марат Ильясов Россия президентының ышанычлы заты булды. Бүген ул Әлмәттә студентлар белән очрашып, яшьләргә авырлыкларны җиңү турында да сөйләде. Максатларга ирешү юлларында күрсәтә, ил башы белән очрашудан алган тәэсирләрен дә искә төшерде. Мин сөйләгәнем безнең эш турында Владимир Владимирович тыңлады да и кыска вакыт эчендә аның перечень поручений чыкты. Шул поручениене 1 елда эшләп булды. Исегезгә төшерәбез, хәзер Россия президенты сайлау кампаниясендә 11 кеше катнаша. Думадагы партияләрдән тәкъдим ителгән 3 кандидатны Россия үзәк сайлау комиссиясе теркәде, инде аларга имза җыярга кирәк түгел. Бүген КПРФтан кандидат Николай Харитонов матбугат очрашу үткәреп, үзенең сайлау алды программасы белән дә таныштырды. Новые люди фиркасеннән Владислав Дованков Мәскәүдә иҗтимагый ярдәм штабы ачты. Аның мондый үзәкләре илнең 66 төбәгендә бар. ЛДПРдан Леонид Слуцкий үзенең сайлау алды компаниясы сайтын эшләтеп җибәргән. Яңа Гасыр каналының иҗат коллективы Россиядә гаилә, республикада фән һәм технологияләр, татар дөньясында шәхесләр елына багышланган яңа проектлар әзерләде. Аларны бүген Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе рәисе Марат Әхмәтовка тәкъдим иттеләр. Комиссия оешкан көннән алып безнең телеканал нык хезмәттәшлек итә. 2024 елда тамашачылар яңа тапшырулар, фильм, ток-шоу, радиоспектакльләрне күрә алачак. Татарча яңа сериал төшерүләр дигәндә ышаныч бар. Ул күренекле татар әдибенең иң яратып укыла торган әсәренә нигезләнә. Менә сезнең әйтәсегез килә, шушы фильм безне 2нче урынга күтәрде. Нәкъ шулай. Нәкъ шулай. Әйтәсез кеме нәкъ шулай.
Бүген безнең канал Марат Ахматов белән берлектә 2023 елда ТНВ каналында комиссия ярдәме белән эфирга чыккан проектларга нәтиҗә ясады. Яңа ел алдыннан күрсәтелгән 7 юл шатында сериалы декабрьдә каналның рейтингын 10%-ка җиткерде ди Илшат Аминов. Республикада ТНВ хәтта федераль каналлар арасында 2нче урынга менә. Димәк, татар тамашачысында татар фильмына ихтыяҗ зур. Яңа сериалда шундый ук популярлык казаныр дигән өмет бар. Бүген аның идеясын Марат Ахматовка тәкъдим иттеләр. Картинаны Мөхәммәд Мәгъдиевнең Кеше китә җыры кала повесте буенча төшерергә уйлыйлар. Тамашачы татар яшәеше, борынгыдан килгән традицияләрне күрә алачак. Режиссерга куелган төп таләп фильмны әсәрнең үзе кебек үк кызыклы итү. Китап укыганда яхшы әсәргә кирип китәсең икән, үрелеп бара чыгып китү туктай алмыйсың. Менә шуның шикелле. Әгәр дә бер сериясе 30-35 минут бара икән, мисал өчен күпме барады белмим. Менә шушыннан чыга алмый стильнәрсен кирип киткәч, карый башлагач. Быел республикада игълан ителгән фән һәм технологияләр елына багышланган сәхифәләр әзерләнә. Татарстан хәбәрләре тапшыруында Галим галәме дигән цикл чыгачак. Ул республикада яшәүче халыкларның галимнәре, укымышлы шәхесләренә багышлана. Шул исәптән яшь галимнәрне тәкъдим итәргә җыенабыз. Рус һәм татар телләрендә 44 сәхифә булачак. Аларны Марат Ахматов хуплады. Шулай ук җырлы Сабантуй исемле яңа ток-шоу проекты тәкъдим ителде. Анда өлкән буын белән яшь җырчылар җырлап ярышачак. Бер сәхнәдә ике җырның иң популяр кешеләрен очраштыру. Болгар радиосы Милләтем бизәкләре проектын дәвам итә. Гаилә кыйммәтләренә өстенлек биргән үз өлешем, үз көмешем тапшыру әзерләнә. Шаян ТВ каналы туган телләрне саклау комиссиясе белән берлектә дистәләгән проектны тормышка ашыра. Татар сүзе телевизион конкурсында катнашу өчен 3000-нән артык гариза килгән. Балачак җыры бәйгесе иҗат әһелләрен балалар өчен җырлар иҗат итәргә тәргеш бирә. Быел сабыйларга ана телен өйрәнергә ярдәм иткән шаян төсләр, шаян формалар, шаян соннар кебек программалар циклын әзерли башлаячаклар. Интернеттагы аудитория өчен яңа тапшыру булачак. Ул акыллы баш дигән уен. Танылган шәхесләр үз белемен сынап караячак. Тагын бер яңа проект шагыйрь сүзе дип атала. Танылган һәм әле билгеле булмаган шагыйрьләр үз әсәрләрен укыячак. Без яңа гасыр каналы белән турыдан-туры хезмәттәшлек итә башладык һәм менә 3 ел матур гына эшләдек. Үткән елгы проектлар бигрәк тә сөендерде, чөнки менә һөнәри осталык тарткан һәм тематик эштәлек тә урыннарга барып, безнең тормышыбызның телебезне матур итеп проблемасында, аның һәм матур урыннарында дөрес итеп тирән фәлсәфи эштәлек белән ача белгәннәр, шуңа күрә беренчедән менә бик рәхмәтлемен. Һәм шушы хезмәттәшлекне матур итеп илгә, көнгә, телебезгә, милләтебезгә һәм республикабызда яши торган башка халыкларның да мәнфәгатенә дип әйтгәндә игелекле хезмәт итәргә дип килештек, сөйләштек. Миңа бик шат быелгы проектларда. Узган ел Яңа гасыр каналында комиссия белән берлектә 14 проект тормышка ашырылган. Алар тамашачылар тарафыннан яратып кабул ителүен рейтинглар күрсәтә. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Башкалада Алтын Алка Бүтән Россия яшь хоккейчылар ярышларының районнар этабы башланды. Казанның 130-нчы мәктәбе янында Өмет һәм Мәскәү командалары очрашты. Бу хоккей тартмасы демография илкүләм проектының спорт тормыш нормасы дип аталган федераль проекты ярдәмендә төзелгән. Мондый мәйданчыклар Казанның 21-нче гимназиясе янында һәм Ярчалыда да бар. Яшел-Үзән районының Васильево бистәсендә яңа спорт залы эшли. Башкалада Фиджитал үзәк, Чаллы һәм Әлмәттә физик сәламәтләндерү комплекслары төзелә. Татарстанның һәр районында диярлек ГТО нормалары тапшыру өчен спорт майданчыклары ясалган. Бүген Татарстан халкының 60% даими рәвештә спорт белән шөгыльләнә. Быел Алтын Алка ярышларында республикадан 6000 яшь спортчы катнаша. Район этабына Казаннан 15 команда кушылган. Узган ел финал Башкалада үткән иде. Җиңүче дип Казан командасы табылды. В целом по стране хәзер илдә бу сан 70% тәшкил итә. Без Татарстанлылар үз алдыбызда тагында зуррак максатлар куябыз. 2030 елга әлеге күрсәткечне 75% итәргә телибез. Илкүләм проект бу эштә зур ярдәм. Спорт занимается им будет порядка 75%. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Һава торышы турындагы мәгълүматны рекламадан соң ойратышабыз җиткерер. Аннан соң безнең каналда хоккей матчы башлана. Казан Акбарсы үз бозында Тольяттиның Лада командасын кабул итәчәк. Егетләребезгә уңышлар телибез. Сау-сәламәт булыгыз. Исәнмесез. Сезнең белән мин ойратышабыз.
Татарстанда киләсе тәүлектә һава торышы янәдән үзгәрәчәк. Кар бераз туктап торганнан соң яңа көч белән явачак. Бик көчле җил фаразлана. Хәзер тулырак. Бары тик гыйнвар ахырына кадәр генә Daniel Master'дан үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирә аласыз. Яңа, сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 2 167 166. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Арча, Балтач һәм Биектауда болытлы, кар фаразлана. Көндез 2-4, төнлә 3-4 градус салкын. Апас, Кайбыш һәм Кама тамагында температура тәүлек дәвамында -2-3 градус. Монда да көчле җил һәм кар көтелә. Нурлат, Аксубай, Мамадышта да явым-төшем фаразлана. Болытлы булачак. Температура көндез дә, төнлә дә 3-4 градус салкын. Түбән Кама, Әгерҗе һәм Сарманда болытлы, карлы көн. Көндез һәм төнлә шулай ук 3-4 градус. Азнакай, Лениногорск һәм Бөгелмәдә болытлы, кар явачак. Тәүлек дәвамында 3 градустан алып 5 градуска кадәр салкын. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә температура күтәрелә, әмма көчле буран фаразлана. Зөядә болытлы, кар, температура көндез дә, төнлә дә -2 градус. Болгарда тәүлек дәвамында температура шулай ук үзгәрми, ул 3 градус тәшкил итәчәк. Монда да болытлы һәм карлы. Алабугада шундый ук күренеш, көндез һәм төнлә 3 градус салкын. Көчле явым-төшем, кар фаразлыйлар. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Яхшы яңалык. Бары тик 2024 елның 19 һәм 20 гыйнвар көннәрендә генә Фармленд даруханәләрендә Санчига 20%лык ташлама. Телефон 8 927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Казанда да жылы, әмма буранлы көн була. Көндез дә, төнлә дә температура бер үк, -2 градус. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 749 мм тәшкил итәчәк. Җил бик көчле. Ул көньяктан секундына 9 метрга якын тизлек белән исәчәк. Дымлылык 87%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар. Һава торышы тутырыксыз. Игътибарлы булыгыз. Үзегезне саклагыз. Безнең белән булыгыз.